Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 3 июль дүшәмбе. Студияда сезнең өчен мин Эльза Әхмәтҗанова эшлим. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә барыгызга да файдалы эш көне, күтәренке кәеф, мотор атна теләп калабыз. Бүгенге көннең тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калганын бергәләп карап китик. 3 июльдә Россиядә Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме Юхиди көне билгеләп үтелә. Автоинспекция хезмәткәрләренең роле бәйләп бетергесез. Транспорт саны елдан-ел арта, юлларда хәрәкәт тагы да куәтләнә. Бу вазгыятьтә инспекторларның эше бик авыр, әмма үтә дә кирәкле. 1885 елның 3 июлендә Карл Бенц үз автомобиленең беренче сынауларын уздырган. Ул бүйек эштегермәчле, 2 урынлы экипаж булган. Соңрак аңа Бенц бензин моторын куйган. Карл Бенцның уйлап табуын безгә популяр машинаның маркасы астында билгеле. Бүген кояштан ераграк тора торган көн. Кояшның кеше организмына шиктән тыш тәэсире бик күп проблемалар китереп чыгарга мөмкин. Зарарсызлану, пышу, тиз картаю һәм хәтта тиренең яман шишендә. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы бүген кешеләргә кояштан бераз ял итәргә һәм бу көнне күләгәдә үткәрергә тәкъдим итә. Изге анам, туган җирем, туган телем, туган ил, кешенең рухи дүрт саны исән булса, бәхет шул. Нәҗибә Сафина. Нурлатта Уха көне узды. Кармак салып, балык тотып утырмасалар да, райондашлар белән очрашу, бергәләп табын артында тамак ялгау һәм ял көнен күңелле итеп уздыру мөмкинлеге булды. Балык ашы пешерү нечкәлекләре алдагы язмада. Түбән Нурлат урнашкан Кындырша буйлап инде, а Кындырша Волгага төшә бит инде. Шуның өчен үткәрдек инде без аны. Уха ise әллә кайдан үзенә кунакларны дәшеп тора. Ялга кайтучылар, якташлар, бала-чага барысы стадионга агыла. Уха бәйрәменә килүчеләр өчен өстәл киләнгән. Казанда балык ашы пешә. Сагат 5-тә уяндым инде. Уха пешерә башладык, әйме. Судак, щука, платва балыклар тәмне. Менә бит инде халыкка ашый, добавка сорыйлар. Чара Түбән Нурлат иҗтимагый үзидарә рәисе башлыгы нияте белән оеша. Аны үткәрүдә Айрат Гәрәевкә дуслары, Әфган сугышы ветераннары һәм мәдәният хезмәткәрләре ярдәмгә килә. Уха янәшәсендә пылау казаны эленгән. Менә бу бәйрәмнәр бөтен безнең авылыбызны җыя, бөтен шәһәрләрдән киләләр. Аллага шөкер, без бик тә канәгать безнең Айрат абыйыбыздан, аның эшләгән эшләреннән. Бабайлар да киләләр, моны яшьләр дә килә, алар да күрәләр. Авылның менә шундый бер ничек дип әйтим инде, берләштерү бер чарасы инде ул. Самавырда чәй кайный. Чара дәвам итә. Бәйрәмгә килгән балалар белән күңелле уеннар оештырылды. 2 ел элек аларга стадион янәшәсендә уен мәйданчыгы ясап куйганнар. Бездә һәр елны мондай бәйрәмнәр була, Сабан туйлары элек узайды. Хәзер безнең шундый матур гына бәйрәмнәр үтә. Шулай да чараның төп сәбәпчесе Ухага әйләнеп кайтыйк әле. Өстәл артында 70ләп Түбән Нурлатлы. Бу беренче мәртәбәле Уха бәйрәме бездә. Идеально. Яхшы әйбәт. Алга таба тагын шулай бал бәйрәмендә очрашырбыз дигән теләктә Нурлатлылар. Анысын сентябрь аенда уздырырга ниятлиләр. Сабан туйлар дәвам итә. Узган шимбәдә гөрләтеп Кемеровда федераль сабан туе һәм 3нче халыкара шахтерлар сабан туе узды. Россиянең төрле регионнарыннан 150 спортсмен сабан туй батыры исеме өчен көрәште. Абсолют батыр булып Татарстаннан Радик Саляхов калды. Традиция буенча батырга тәкә тапшырылды. Шулай ук 57 000 сум акча һәм республика рәисеннән Лада автомобиле. Халкыбызның милли бәйрәме быел Россия буйлап 59 регионда, дөнья буйлап 37 илдә үткәреләчәк. Бәйрәмнең уртаклыгына карамастан, һәр төбәктә үзенең уникаль үзенчәлекләре бар. Студиябызның кунаклары менә Себер якларында булып, бердәге татар мөхите белән танышып кайтканнар. Себер сабан туеның матур хатирәләре белән алар бүген тамашачылар белән уртаклашырга булдылар. Мәүлидә һәм Илсур Мортазиннар студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, Эльза. Себер татарлары ничек яшәп яталар? Бердәге сабан туйлар нинди үзенчәлекләре бар? Шул турыда сөйләп китсәгез иде. Иң беренче, Эльза, менә шушы бүләкләрне сезгә тапшырасым килә. Алар менә сезгә җибәрделәр Чиләбе өлкәсеннән үзләренең конфетларын. Һәм менә бу именно вот сабан туй
в Покачах деген, Покачидагы Сабантуйдан бүлек сезге. Покачи буйынды Бу инде Покачи деген шәһәр бу. Ханты-Манси автономия округынан инде. Ну анда теге Сибир татарлары дип. Покачи, мин аны белмидем, ул шәһәрне без Сибирдә тордыган булсак та, үзебез элек Илсур белән кавышкан вакытта гына biz Сибирдә тордык. Нижневартовскида бер ел. Әйе. Менә ул Покачи деген шәһәр безне җәлеп итте үзенең җылылыгы белән, үзенең кичкенәлеге белән ул шундый. Менә якты килеп кердек ул шәһәргә, ул шуның кадәр матур. Менә бер авыл кебек ул кичкенә. Татарлар татарча сөйләшәләрме? Сөйләшәләр. Ул шәһәрдә кайсы юнәлештә китсәң дә бер җиргә килеп чыгасың. Кызлар молодцы, менә ул аларның анда бер оешма татар башкорт оешмасы бар туган як дигән. Аның хуҗасы инде Гөлчәчәк Галимова. Ул җитәкчесе хуҗасы дигән. Менә алар кызлар бөтенесе менә гостиницага безне урнаштырдылар. Анда уже пироглары да куелган, бөтен нәрсәсе менә татарча. Кая булса да кунакчыл була бу. Татар кунакчылыгының бөтен традицияләре диярлек. Әйе. Барсы да бар. Менә бәйрәмгә килгәндә бездән аермалар бармы? Ничек уза Сабантуйлар, кайда җыелышалар, нинди уеннар үткәрәләр, нинди тәмтемнар ашыйлардыр бәлки? Тәмтемнары менә тәмтемнарын дигәндә бавырсак безнең баллы бавырсак аларда да бар икән. Алар менә иеп аны шуның кадәр пешереп куйганнар, бөтен кунакларына алар аны авыз иттереп торалар, сыйлыйлар. Әйе. Уеннарга килгәндә безнеке кебек уеннары. Шул уйны нәрсә татар дигән булгач, анда лыжа базасы бар. Шуның янында махсус мәйданчык ясалган, урын ясалган. Кызганча каршы яңгыр жауды, явуын. Но халык таралмады, яңгырдан курыкмады, көрәштеләр дә, кылгага да менделәр, барсын да эшләде, арканын да тарттылар. Бөтен уеннар булды. Без инде бәхеткә каршы сәхнә сәйбәт ясалган. Яңгыр үтмәде безгә. Татарлар бик бердәм анда. Менә аларның главасы шәһәрнең башлыгы. Ул да исәнмесез дип, алар безнең белән исәнләште, халык белән исәнләште. Алар татарларга димәк татарлар тиешле дәрәҗәдә үзләрен матур итеп куйганнар. Әйе, безнең халык тагын шул ягы белән тырышлыгы белән дә аерылып тора. Бирдәге татарлар да шулайдыр инде. Тырышлык көчле анда күренеп тора. Булган халык. Булган халык. Молодцы. Оешмалар эшләп килә дип әйттек. Зиме нәрсәләр белән шөгыльләнәләр икән? Менә бу Сабантуйлардан тыш нинди чаралар үткәрәләр? Безнең менә Татарстан белән элемтәдә торалармы? Конгресс белән алар элемтәдә торалар. Алар биюдә анда җырлыйлар да, алар бөтен нәрсәсен эшлиләр анда. Андагы бездән тыш чыгыш ясаучы артистлар, анда без хәтта башка шундый уйда кирип чыкты, без нәрсәгә кирәгебез бар именно дип. Алар анда шул кадәр күп. Анда күрше шәһәрләрдән килгән, Нижневартовский шәһәреннән, Лангипас шәһәреннән килгәннәр, Сургуттан килгәннәр. Анда шул хәтле бердәм яшиләр алар. Күбрәк менә шушы сәхнәгә килсәк, инде иҗатка килсәк, нинди җырлар башкаралар? Безнең менә Татарстанда яңгырый торган популяр җырларны ишеттегезме? Халык җырларымы ничек? Популяр җырлар. Безнең популяр җырларны җырлыйлар. Күбрәк популяр җырларны, күбрәк халык җырларында яңгырап китте берничәсе. Инде, шәтәсен замана бит. Заманча матур җырлар, начар җырламадылар, Аллаһка шөкер. Менә иң гаҗәпләндергәне менә нәрсә булды? Әзрәк таныш та булгансыз бит инде. Берәр ел яшәп тә карадык дисез, шулай ук нәрсә булганыбызда бар булган икән. Әйе, нәрсә гаҗәпләндерде? Гаҗәпләндерү, әйтәм бит, менә шул иң гаҗәпләндерү яңгыр булуына карамастан халык таралмады. Таралмау, әйе. Бездә булса, бәлки таралып беткән булырлар иде. Молодцы. Бердәмлекләре белән мин сокланып кайттым ул шәһәргә, ул татарларга андагы булганча. Сокланып кайттым. Шәһәрнең урыны матур. Төзек, чиста. Шул хәзер. Бүләкләрне безгә тапшырдыгыз инде. Бик зур рәхмәт. Әйе, авыз иттербез безнең иҗат төркемебезгә бергә. Аннан соң инде менә сүз кузгатты, менә бусы конфет, бусы Чиләбе өлкәсеннән, анда да булдык бит әле 14 июньдә. Покачида 11 июньдә булган Чиләбе өлкәсендә, Златоуст шәһәрендә. Булдык инде, анда чакырдылар бит инде, анда мәдәният министрлыгы аркылы бардык без андан сына. Анда да бик матур каршы алдылар.
сыйладылар, күчтәнешләрен бирделәр, менә сезгә дә чыгарга булдык. Менә шуны сорамакчы идем. Үзегездә буш кул белән бармагансыздыр әле. Без бер карада буш кул белән бармыйбыз, Илсур белән һәрвакыт үзебезнең национальный, безнең милли чәкчәгебезне алып бардык без аларга бүлеккә. Алар үзләрендә менә пешерәләр микән безнең? Нидә пешерәләр. Но аларның башка төрле рецепты, башка төрле. Менә Шиләбедә дә безне бауырсак белән сыйладылар, аларның башка төрле. Ну, нидә Златоуст шәһәреннән дә күбрәк башкортлар, татарларга караганда. Анда башкортчарак әзрәк. Анда менә ул Златоуст шәһәрендә анда татарлар оешмасы айрым. Конгресс татар. Башкортларны кайрым. Менә Покачида бергә бит алар. Татар, башкорт бергә. Ә монда айрым. Но менә мондый матур бәйрәмнәр үткәргәндә алар бергә. Берләшкәннәр матур итеп. Күркәм гадәт әлбәттә. Менә Златоустта бераз генә Сабан туеның үзенчәлеге шунда булды минем өчен. Балалар өчен айрым ясаганнар алар. Айрым мәйдан чыгаларның. Алар үзләре җырлыйлар, балалар айрым җырлыйлар анда. Айрым уеннары да айрым. Шуның кадәр әйбәт ул менә бер яктан. Менә алар белән нитеп түгел теге буталып. Монда үзләренең киенә аларның шундый балалар. Ну, сыйлар өчен безнеңчә итеп татарча токмаш пешереп куйганнар. Токмаш бар, пироглар, токмашлар бар. Ә менә үзегезнең балачак Сабан туйларыгызны хәтерлисезме? Бигрәк тә менә барыбыз да авылда үскәнбез шулай бит. Ничек уза иде? Балачак бит инде балачакта иң зур бәйрәм ике. Берсе Сабан туе, берсе Яңа ел. Менә Сабан туена килгәндә без инде район Сабан туена күбрәк йөридек. Минем хәтергә безнең колхозда дип әйтик, Маяк колхозында икене тапкыр Сабан туе булды. Берсе Күш авыл, Югары Наратбаш авылының нигендә басуында дип әйтик, болонында, икенчесе Күрше Нурлат дигән авылның. Шуннан бирле булмады безнең авылда башка. Аннан соң инде әлбәттә ул әзрәк балалар Сабан туе яңартылды, инде Физер Муртазин оештырды. Ансы инде башка, без балачакта район Сабан туена мин күбрәк йөридем инде. Синеке ничек? Кунак булыпмы, чыгыш ясапмы, ничек? Юк, кунак булып балачакта мин сәхнәдән бөтенләй куркадырым, тамашачыдан. Миңа килгәндә безнең авылда Сабан туйлар менә без Ылыгайгач кына була башлады. Районга йөридек. Районга әнә теге грузовой машинада истә. Ну, буларда бит Сабан туй дип аталмый, бу бит Чувашиядән. Анда Ака туй дип атала Чувашча. Чуваш белән бергә катыш була бит инде ул ниләр Сабан туйлар анда. Но выступать итәргә йөридем инде. Анда безне клубтан алып баралар бит киендиреп национальный безнең татар. Как раз Мәүлидә курыкмаган сәхнәдән балачакта мин куркадырым. Алып баралар иде. Болай карасаң кирсенчә була. Мороженое сугышалар иде инде лимонад белән мороженое. Анда юк иде, әйберләр бигүк юк иде. Мине әнкәй бик кечкенә чактан ук махсус бөтен эшен ташлап алып барадыр Сабан туй күрсен дип. Анда безнең концертларда инде теге Чуваши булгач, анда гел чувашлар иде инде сәхнәдә, анда татарлар бик сирәк. Хәзер менә башка төрле инде безнең хәзерге Сабан туйларда, район Сабан туйларында татарларның сәхнәсе айрым. Хәзер алар үзенә айрым сәхнә булдырганнар. Анда җырлыйлар татарлар. Менә әйтәләр бит инде Сабан туй берләштерүче, туганнарны, дусларны бергә җыючы. Менә шул саклап калынган микән менә бүгенге көндә ничә уйлыйсыз? Әлбәттә. Менә шул ук Покачида алар просто гади генә әйтеп әйтмәгәннәр Сабан туй дип. Сабан туе дуслык бәйрәме дип атаганнар. Ике ни белән менә шулай бер бар. Аннан соң өстәп Сабан туе очраштыру. Менә Илсур, исеңә төшердеңме Шиләбедә, Златоустта? Ничә ел күрешмәгән? Нидә Златоустка килдек, Уфадан килгән тиеш башкортлар. Карыйм, улмысың түгелме дә минем бергә армиядә хезмәт иткән дустым Артур Туктагулов. Бу ничә еллар узган инде? Аның күрешкән бар инде, узак җиллар күрешкән җир. Караван сарай элекке, хәзер Далан дип йөри инде ул. Үзенең төркеме Артур Туктагулов. Шуның белән очраштык. Менә бит. Очраштыра Сабан туе. Еллар буе күрешмәгәннәрне. Татар белән башкорт очрашып, кочаклашып, туганнарча күрештек. Кадәр матур. Менә Сабан туй мөхите дигәндә, менә бу мәгънәгә менә нәрсәләр салыр идегез, нәрсәләр бар менә, нинди нәрсә ята дип әйтимез инде. Моның асылы нәрсәдә? Сабан туеның асылы ул бит инде бик борынгы теге мәҗүсиләр заманынан килгән бәйрәм бит инде ул. Мәҗүсиләрдән безгә мирас булып калган.
Аңламаған кіші мәжусini язычниклар деп аталайынды. Өзі битінде мұсылман болғанша мәжусилер болғанбыз, біздің нелер, ата-бабалар деп айттық. Міне шулардан қалған бәйрем, бұл бірләштіру, міне ойынларын өсесін. Бірләштіру үшін дейсің. Бірләштіру айту, анда бит міне ауыл, бәлекеген ауыл ішінде бит балалар туса ғарип болып тұрға, мүмкін арасын ки туғанlar. Шит ауылдардан яшьләр шушы ойыннар ярдәмендә бер-берсен гашыйк булып, гаилә кырып, гаилә кырып, сәламәт балалар тусын өчен бу бит юкка гына түгел. Сабантуйларыбыз алдагы көндә дә шушылай гөрләп торсыннар, еллар, гасырлар дәвамында шушылай матур булып, халкыбыз менә тормышына кирип калсыннар иде. Көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әйтәсебез килә, күчтәнәчләрегез өчен аерым бер зур рәхмәт. Әйткәнемчә алар белән әлбәттә инде безнең коллегалар белән чәй эчербез. Үзегезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Матур көннәр үзегезгә. Бик рәхмәт. Бүгенгә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Tiplarda yegit beşen şaba ütmidirle yanım şalığı sılay ütmidirle yanım şalığı sılay üteri devanım ey şalığısı uy kız balanım vay kız sılay uy kız balanım